Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында премьер вокаль төркеменең беренче зур концерты булып узды. Татарстанның һәм Башкортстанның от казанган артистлары Руслан Сайфетдинов, Вадим Закиев һәм Ойгизханов татар, башкорт, рус, итальян, француз җырлары белән халыкара бөтен Россия дәрәҗәсендә чыгыш ясый. Аларга Европа һәм Азия концерт заллары, хәтта Карнеги холлда алкышлаган. Чарада хәбәрчебез Миләүшә Мусина да булып кайтты. Искиткеч трио. Аларга Европа, Азия, Америка тамашачысы алкышлаган. Шуңа да карамастан Казан тамашачысы каршына чыгу алар өчен аеруча дулкынландыргыч. Волнение, безусловно. Но это волнение очень приятное. Дулкынланабыз әлбәттә. Казан тамашачысы ул бик мәдәниятле, таләпчән халык. Программабызда татар халык җырлары, Яхин романслары, Салават Низаметдинов җырлары да бар. Руслан Сайфетдиновның җырларын бийек җырчыбыз Әлфия Авзалова бик ошаткан икән. Әни әйткән иде мәрхүм кәем, ой, шундый матур җырлый бу җегет, тембры матур дип әйткән иде дә, мин аларны шул хәтлек яратам. Хәзер трио булгач, бигрәк тә бай, эш матур тавыш. Концертның беренче бүлеге тулаем данлыклы Муслим Магомаев иҗатына багышланды. Ну, во-первых, творчество Муслима Магомаева с детства нам хорошо знакомо. Муслим Магомаев иҗаты безгә балачактан бик якын. Без аның җырларын тыңлап үстек. Мин баритон буларак аеруча аны яратам. Безнең репертуарда Муслим Магомаевның җырлары һәр чак булачак. Ильяс Әухадиев исемендәге Казан музыка коллеятының яңа музыка симфоник оркестры Татарстанның халык артисты, дирижер Анна Гөлишәмбәрова җитәкчелегендә. Премьер төркеме белән оркестрның бу икенче тапкыр бергә эшләве беренче концертлары Әлмәттә булган. Если это оркестровый концерт, всегда есть блок гитарный. Безнең программада оркестрлык концерт икән, гитаралы өлештә бар. Мин гитара алам һәм без 5-6 җыр башкарабыз. Романслар, чигән романслары, татарча җырлар. Медрәталарны мәсәлән без генә гитарада җырлыйбыз. Башка беркемдә дә ишеткән юк. Тенор, баритон һәм бас баритон. Концерт 3 мәртәбә кичектерелсә дә, 3 гаҗәп тавышлы егетне карарга тулы зал җыелган. Төркемне ихлас яратучы Лилия Мустакыймова чараны булдыру өчен Мәдәният министрлыгына кадәр хат язган. Күптән көттек бу концертны. Ниһаять менә концерт бүген шатланып килдек. Залларга бөтен билетларда сатылган. Премьер төркемен күптән беләм, танышмын, оралашам егетләр белән. Алар инде безнең мәдәниятебезнең бүген көндә алтыннары дип әйтергә була. Миләүшә Мусина, Илдар Галәүетдинов, Татарстан яңалыклары.